Исәмсез балалар, бүгенге дәресебезнең темасы эшсезлекнең икътисади һәм социаль нәтиҗәләре. Эшсезлекнең югары булуы җитди социаль-икътисади үзгәрешләргә китерергә мөмкин. Эшсезлектән килгән зыяны санаганда икътисадчылар түбәндәгеләрне исәпкә ала. Дәүләтнең мәшгульлек фонды эшсезләргә түли торган пособиелар, эшсез калучыларга хезмәткә түләү фондына керми калган суммалар, хезмәт хакыннан керемгә карап салына торган салымнар, булар барысы да дәүләт бюджетына керми калган яки югалган акчалар. Ил икътисадына эшсезлек китергән төп югалту эшләп чыгарылмаган продукт. Бу исә илдә җитештерелә торган икътисади байлыкларның гомуми күләмен киметә. Күпчелек гражданнарның һәм аларның гаиләсенең төп керем чыганагы хезмәт хакы икәнен искә төшерик. Бу керем булмаса, алар үз чыгымнарының мөмкин кадәр кимертергә тырыша. Үз чиратында бу хәл тулаем ил халкының тормышы яхшыруга киртә була. Җәмгыять һәм аерым гражданнар өчен эшсезлекнең социаль ягы да мөһим. Кеше төп керем чыганагын хезмәт хакыннан мәхрүм кала. Еш кына квалификациясын да югалта. Эшсезлек аркасында керемнәрне кимегәч, гражданнарның тормышы начарая. Эшсезлек буенча түләнә торган пособие күләме товарлары гына һәм хезмәт күрсәтүләргә бәяләрен туктаусыз артуы шартларында лаеклы көн күреш дәрәҗәсен тәэмин итүгә җитми. Эшсезлек эшсез калган кешенең үзе өчен дә зур сынау. Андый кешеләр гадәттә үз үзләрендә ышанычны югалта, үзен булдыксыз дип тоя башлый, тән һәм рухи авырулар да алардан ерак йөрми. Эшсезлек яшьләр өчен аеруча куркыныч. Тәҗрибә юклык, белемнең җитәрлек булмавы, белгечлеге булмау егет-кызларга эш табуны катлауландыра. Мондый шартларда кайбер яшьләр үз ихтыяҗларын канәгатьләндерү өчен кыек юлга кирип китәргә, җинаят сукмагына аяк басарга мөмкин. Эшсезлекнең икътисади һәм социаль кимчелекләрен ничек киметергә соң? Базар икътисады югары үсеш баскычына җиткән илләр тәҗрибәсе базарның эшсезлек проблемасын үзеннән-үзе хәл итә алмавын күрсәтә. Монда дәүләтнең булышлыгы һәм ярдәм таләп ителә. Эшсезлектән чыгуның эффектив бер юлы гына булмаганлыктан хөкүмәтләр төрле ысуллар куллана. Аның төп юнәлешләре мәшгульлек өчен шартлар тудыру һәм эшсезләрне социаль яклау чараларын тормышка ашыру. Россия хөкүмәте бу бурычларны Россия Федерациясендә халыкның эш белән тәэмин итү турында законга нигезләнеп хәл итә. Дәүләт эшсезлекнең күләмен киметү максатында түбәндәге чараларны күрә. Хезмәткәрләргә яңа белгечлек бирү һәм квалификацияларын күтәрү өчен шартларда тудыру, фирмаларның эшче кулларга ихтыяҗын ачыклау һәм эшсезләргә эшкә урнашырга ярдәм итү. Эшсезлекнең тискәре нәтиҗәләрен киметүгә юнәлдерелгән чаралар, эшсезләрне һөнәргә өйрәтү, эшсезләргә пособиелар түләү, җәмәгать эшләрне оештыру. Яңа гына хезмәт юлына аяк басучылар дәүләт ярдәмендә бигрәк тә мохтаҗ. Яшьләргә ярдәм итү максатыннан дәүләт нигезендә яшьләр хезмәтеннән файдалана торган фирмаларга салым түләүгә ташламалар бирә. Ихтыяҗ аруюча зур булган һөнәрләргә өйрәтү үзәкләре ача. Һәр вакыт үзгәрештә базар икътисады мөнәсәбәтләре яшүсмерләргә, егет-кызларга һөнәри юнәлеш сайлауда ярдәм итү өчен җәмгыятьтән махсус тырышлык куюны сорый. Мәгариф оешмаларын, мәктәпләрне, колледжларны тәмамлап чыгасы яшьләргә карьера мәсьәләләрен хәл итүдә мәгълүмати, психологик, педагогик ярдәм күрсәтергә омтылалар. Укучыларга бүгенге көндәге вазгыятькә карап кына түгел, бәлки киләчәккә карап илнең алга таба ничегрәк үсәчәген исәпкә алып, җәмгыятьтә үз урын табуда иң уңышлы юлны табарга кирәк. Эшсезлекнең икътисади һәм социаль нәтиҗәләре темасы буенча теория өлешебез тамам, практика өлешендә күрешебез.